Һөнәр сайын тапшыруны карагыз, лайыкларны куегыз. 660 Беломорская Гудованцева, Изатулин, Каленов, 4701. Дуслар, сәлам. Бүген мин юл инспекторы һөнәре белән танышам. Анда бик күп сөйләргә ярамый. Әйдәгез әкрен генә күзәтик. Юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итүче инспекторның эше иртәнге 6-да башлана. Сменага чыгучы барлык инспекторлар бер урынга җыелып күрсәтмә ала. Ягъни алдагы көнгә эш планы билгеләнә. Шевроле Лачетти, Николай 64, Татьяна Султанкова, останавливается, законная остановка. Останавливается, прижимается. Шуннан соң экипажлар һәр кайсы үз машинасына утырып, билгеләнгән урынга баралар. Мин дә шундый бер экипаж белән юлга чыгып карадым. Юлда кагыйдә бузучыны да туктаттык. Данир аба, бу нинди камера? Bu видеорегистратор салонны һәм урамны төшереп бара. Урамда юл кагыйдәләрен бузучыларны төшерә. Данир аба, менә сез хәзер генә машинаны туктаттыгыз. Сез аны нәрсә сорадыгыз? Мин водительнең тикшердем машина йөртү таныклыгын, машинага документларын һәм полис осагысын. Водительнең барсы да әйбәт, хәерле юл теләп җибәрдем. Абый, сез ни өчен менә нәкъ ЮХИДИ инспектор булырга уйладыгыз? Мин юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе һөнәрен балачактан сайладым. Чөнки миңа кешеләргә ярдәм итү бик ошый. Рация, часть белән Абы нәрсә? тоже рация. Сезнең эшегездә иң авыры нәрсә? Мин эшебезне авыр дип әйтмәс идем, ләкин бик зур җаваплылык сорый. Инспектор нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Инспектор беренче чиратта көчле булырга тиеш. Һәм юлда башка водительләргә үрнәк булырга тиеш. Шулай ук машина йөртүчеләргә юл кагыйдәләрен дөрес итеп, төгәл итеп аңлата белергә тиеш. Безнең караучыларга нинди теләкләрегез бар? Юлларда игътибарлы булыгыз, кагыйдәләрне бозмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Данир абый, бик зур рәхмәт. Үзеңә рәхмәт, Надир. Юлларда сак булыгыз.